Казанның 12 концертлар залы гүжләп тора. Башыңны кайсы якка барсаң да татарча аралашу, татарча фикер алышу. Бу татар студентлары. Алар Казан, Алабуга, Чаллы университетларында белем ала. Ә бүген барысы бер урында, башкалада, татарча мәйтапта. Мондый очрашу әле булганы юк иде. Оештыручылар бу 10 елга беренче тапкырды. Чараның программасы белән танышкан яшьләрдә кызыксыну зур. Татар яшьләре актив тормыш алып барырга тиешләр, булган яңалыкларны вакытында үзләштереп, һәм шуларны кулланырга тиешләр. Бүгенге уздырыла торган чараларны бик мөһимдер дип саныйм, чөнки татар телен саклау өстендә эшләргә ярдәм итә мондый чаралар. Сарфарус Хикмәтовның да тамырларында татар каны ага. Үзе Таҗикстаннан, Казан федераль университетының беренче курс студенты. Милли гореф-гадәтләрне Казан турында ул әбисеннән ишетеп белә. Монда килгәч, тарихи урыннар, гореф-гадәтләр белән якыннанрак таныша башлаган. Я не ожидал то, что прям так быстро мне удастся освоиться именно в Казани. Мин Казанга килүгә шулай тиз дуслар табармын дип уйламаган идем. Аларның күбесе татарлар, әбием татар телен өйрәнде. Бирегә килгәч, музейларга йөрдем, тарих белән кызыксындым. Болгар шәһәренә дә бардым, миңа ошады. Ә бүгенге очрашуда акча эшләү һәм шәхси үсеш ысуллары хакында сөйлиләр дип ишеттем. Миңа бу бик кызык. Очрашу әнә шулай бик җанлы башланып китте. Залда утырган 700 егет һәм кыз арасында конкурста катнашып, биремнәрне үтәүче иң активлары Бөтен дөнья татар конгрессыннан бүләкләрдә оталды. Программа 2 өлештән тора. Беренче өлеше аның TED Talks форматы. Ул кыска гына мотивацион чыгышлар. Берләшмәләр инде барысы да сыйып бетмәде. Кем үзенең теләген белдерде. Шул глобаль масштаб проектларны бүген сәхнәгә чыгарабыз. Һәм икенче өлеше ул яшьләр өчен музыка, һәм аның да музыка ул инструменталь, тере тавыш, жанлы музыка. Сер итеп кенә әйтәм. Бүгенге видеоны караганнан соң сөйләмегезнең татарлыгы тагын берничә процентка артачак. Нәкъ шулай. Студентларны татар дөньясындагы кызыклы проектлар һәм аларны тормышка ашыручы яшьләр белән таныштырдылар. Татар телен өйрәнүнең заманча ысуллары, ачык университет проекты турында да сөйләделәр. Татарстанга бригадибезчә бик күп инвестициялар килә. Һәм сорау туа. Ни өчен Татарстанга бик күп инвестициялар килә? Безнең яхшы сәясәт, лидерларыбызның яхшы сәясәте, бизнес өчен төрле яхшы шартлар тудырган. Әмма ләкин аның нигезе бар. Нигезе буларак ул милли үзенчәлек тора. Әмма ни кызганыч, елдан-ел ул милли үзенчәлек югалта барабыз. Һәм шул милли үзенчәлекне саклап калыр өчен безгә кирәк милли университет. Һәм без яшьләр, әлбәттә без яшьләр, гыйлемебез җитми, тәҗрибәбез юк, акчабыз да юк. Шын стационар милли университет төзер өчен. Шуңа күрә без бу максатка ирешер өчен үз юлыбызны таптык. Ул да булса Татар онлайн университеты. Татар яшьләренә бүгенге көнне шундый ниндидер энергетика, шундый яшьләр энергетика ниндидер кызыклы итәргеш кирәк. Бүгенге көнне һәм әлбәттә ул мавыктыргыч булырга тиеш беренчедән. Һәм кызыклы булырга тиеш. Әгәр менә шу ике шарт, ике сыйфат күтәрмәсә, бу әлбәттә инде яшьләрне үзенә карата җәлеп итмәскә мөмкин дип саныйм. Хәерле кич. Бакада минем исемне әйттеләр инде Васил. Яшьләрне сәламләргә Татарстан премьер-министры урынбасары Милли шура рәисе Васил Шәһрәзиев та килде. Бу очрашуны ул тарихи вакыйга буларак бәялый. Монда безне татарлыгыбыз җыйды. Студент еллары тиз уза. Татарстанда булганда үзегезне кызыксындырган идеяләрне тормышка ашырыгыз, мөмкинлекләрдән файдаланып калыгыз диде ул. Без чакырдык һәм сезгә тәкъдим итәбез. Әйдәгез әле бергәләп менә шушы килгән Казанда уку вакытында үзебезнең татарлык белән бергәләшеп сезнең өчен, милләт өчен эшләр эшлигәле. Әгәр дә кемнеңдер ички потенциалы бар икән, милләттәшлек булачак, татар буларак, хактан да монда кирип китеп, бу минем миссия икән ди икән, миңа монда кызык, минем барып чыга, мине тыңлыйлар, мин лидер дигәндә, менә монда өйрәнеп китеп, үз өлкәләргә кайткачтан инде безнең яшьләр канатының яки җитәкче буларак алып китеп, яки активка кирип, шушы эшне алып барга. Чөнки без монда Казанда шушы укыгандыкка сезгә бу тәҗрибәне бирер идек. Интерактив мәйданчык форматында узган очрашудан соң татар студентларында кызыклы идеяләр барлыкка килер. Хәзерге вакытта тормышка ашырылучы проектларга кушылучылар да булыр дип өметләнә чараны оештыручы яшьләр форумы. Энҗи Шәйхетдинова, Рафис Нуруллин, Татарлар.